Зухрапа, сезне яратып караган тамашачы моның сәбәпләрен бик белмидер дә, алар өчен Зухрапа гел җырлый иде һәм күпмедер вакытка юкка чыкты. Менә сез моның сәбәпләрен дә аңлатып китсәгез иде тагын. Бу инде күптән булган әйбер, бер 11 ел элек, менә шушы ул инде авария белән бәйле. Дөресен әйтергә кирәк, минем бу әйберне бик искә төшереп тә торасым килми. Чыннан да әзрәк югалып торырга туры килде. Ләкин мин ничек дип әйтим, бик тиз генә шушы югалган вакытны куып тоттым дип әйтимме? Аякка баскач тагын, эшли башлагач тагын бик күп җырлар яздырдык, репертуарны эшләдек. Бу инде минем 50 яшь алдыннан ие, минем вакыт юк ие, юбилейга да әзерләнергә кирәк ие. Шуңа күрә кешедә инде менә мондый моментлар нишлисең, ул сорап алган әйбер түгел. Теге әйтәләр бит руслар, никогда не говори никогда дип, бер кешедәген иртән торып кич нәрсә буласын әйтә алмый. Менә минем белән дә шулай булды. Ләкин Аллага шөкер, җиңдек. Ходай ярдәм итте, тамашачылар бик нык поддержкасын сиздем мин. Шуңа күрә дәген бу әйберне уздырып җибәрдек. Сез ничек уйлыйсыз, менә бүгенге заманда бит инде эстрадага керер өчен җыр гына җитми, кеше үзен ничектер рекламаларга да тиеш. Менә шуның белән дә бәйлеме бу замана үзгәрү белән дә? Әлбәттә инде, син җыр сәнгатен сайлагансың икән, сәхнәне сайлагансың икән, монда бит инде популяр буласы килү. Сине халык белсен, сине халык яратсын, синең концертларыңа халык җыелсын. Бу инде табигый әйбер. Син реклама ясарга тырышасың, телевидение, радио аша, җырларың белән халык күңеленә кереп, инде сәхнәдә үзеңне күрсәтергә тиеш буласың дип әйтәм инде. Халык арасында танылу. Моны бит инде без үзебез сайлаган язмыш. Без бит үзебез телибез менә таныласы килүне, популяр буласы килү. Менә шу зур заллар җыеп концертлар эшләү, бу безнең үзебез сайлаган язмыш. Шуңа күрә менә шушы дәрәҗәгә ирешә аласың икән, ул инде җырчы өчен бик зур бәхет дип әйтергә мин. Менә бүген танылу өчен тавыш кына түгел, әрсезлек тә кирәк. Минем күрүемчә, сез шуның белән менә килешәсезме? Ничектер үзеңне күрсәтү кирәк, җырлый белү ул икенче рәк кебек. Менә сез нәрсәгә игътибар иттегез беренче чиратта? Бәлки сезгә теге Безнең заманда андый әйбер юк иде бит ул. Шуңа күрә безнең заманда бары ел 80нче елда килдем бит инде эстрадага, профессиональ сәхнәгә, филармониягә. Иң беренче бездә худсоветлар бар иде. Бездә бар иде менә иләктән иләнеп кенә, менә сайлап алып кына җырчыларны кабул итә торганнар иде менә шушы филармониягә. Филармониягә эшкә керү элек бик зур дәрәҗә иде. Һәм әйтергә кирәк, безнең һәрбер нәрсә уйланылган. Без худсовет аша концерт программасын менә тапшырып чыга идек гастрольләргә. Элек без мәдәният министрлыгыннан ала идек маршрут. Һәм инде районнарга килгәчтен шулай ук безгә культура бүлеге мөдире маршрут бирә торган иде. Аннан соң безнең һәрбер текстны, нәрсә җырлаганыбызны карап, тикшереп чыгара торганнар иде. Һәм инде әлбәттә костюмнарга бик игътибарлы иде, игътибар итәләр инде. Шуңа күрә дәген бездә инде бик югары иде таләпләр. Икенче яктан тагын, шунысын әйтәс килә, без аз идек. Элек булай күп түгел идек. Хәзер бит җырчылар бик күп. Шуңа күрә дәген хәзер инде мин белмим, шуны гына әйтәсем килә, барыбер халык үзенекен сайлап ала. Үзенең яраткан җырчысын барыбер сайлап ала. Инде әрсезлеккә килгәндә, миңа калса әрсез булып кына җырчы булып булмый торгандыр ул. Барыбер сине халык яратырга тиеш, синең тавышыңа,
синең үзеңне, синең костюмнарың дагы халыкка менә күңеленә ятышлы булырга тиеш. Әйтәләр бит киемең белән каршы алалар, эшең белән озаталар дип. Бездә дә шулай. Сәхнәгә килеп чыккач та синең иң беренче кигән киемеңә игътибар итәләр. Бездә ул бигрәк тә шулай. Шуңа күрә дәген бәлки әрсезлек тә кирәктер. Әрсезлек ул беләсеңме нинди булырга тиеш? Шул менә теге матур әрсезлек. Менә ул вакытта теге бөтенләй мин әрсез түгел дип, тыйнак булып, башыңны иеп кенә, син инде сәхнәгә чыгасың икән. Синдә ниндидер сәхнә әрсезлеге булырга тиеш. Ул ямьсез әрсезлек түгел. Ул ниндидер синдә горурлык та булырга тиеш. Үзең өчен, җырың өчен, халкың өчен. Менә шул вакытта мөгаен моны ничектер әрсезлек дип әйтмәс идем мин. Менә кызганычка каршы бик талантлы яшьләр киресенчә тыйнакта булалар. Менә инде теге бик алай ук уртача, уртакул яки шундай бик артык таланты булмаганнар, алар киресенчә әрсезрәк тә булалар әле. Ул ягы да бар. Бигрәк тә бит инде безнең җырчылар алар авыл җиреннән киләләр, авыл җиреннән чыгалар. Авыл кызлары, җегетләре алар һәр вакыт менә ничектер тыйнак булалар бит инде. Инде алар инде эшли, әлбәттә өйрәнәләр, сәхнәгә дә өйрәнәсең, Илһам абый әйткәндәй, кайышланасың инде. Менә шулай иттереп, сәхнә шулай үзенә суырып ала торган әйбер инде. Элек җырчы булу җиңелрәк идеме, җырчыга җиңелрәк идеме? Хәзер ничек уйлыйсың? Әлбәттә хәзер шартлар әйбәт. Хәзер җир белән күк арасы. Менә без эшләгән җырлар, әле бездән алдагы җырчыларны менә аларның сөйләүләрен мин искә төшерәм. Илһам абыйлар, Әлфия апалар, Габдулла абыйларның сөйләгән вакытларын искә төшерәм. Әле ул 80нче елда безгә дә эләкте. Менә мин әле хәтерлим. Шулай гастрольләргә чыгып китәбез. Безнең администратор иртән иртүк барып, колхоз председателенең килгәнен көтеп утыра. Һәм безне авылдан авылга күчерергә машина сорый. Ул инде ГАЗ-53, шундый машина булырга мөмкин. Безне инде иртүк бу машина күчереп куя икенче авылга, без инде квартираларга керәбез. Әлбәттә инде зур шәһәрләрдә анда гостиницалар була иде, инде кунакханәләр була иде. Теге Урта Азия, элекеге Советлар Союзы буйлап бит инде бик күп гастрольләр булды безнең. Ул вакытта инде без шу кунакханәләрдә тора идек. Булай авылларда менә шулай фатирларда йөреп, безгә инде алдан әзерләп куя торганнары, менә әле бер әйбер сөйләп китим әле. Яшел Үзән районында булды бу. Илһам абый белән хәзер гастрольгә бардык. Шул хәтле пичрак, менә чыга торган түгел. Машина инде бата инде. Монда инде трактор гына чыгаралар безне. Шуннан трактор арбасына без утырдык инде, артистлар Илһам абыйны инде Белорус трактор ишенә утырттылар инде. Шуннан шунда Ирек Алимов бар мәрхүм, бик әйбәт музыкант, баянист. Мин әйтә инде, сеңлекәш, менә күрәсеңме? Әгәр популяр булсаң, иштә син утырырсың кабинада. Менә шуңа күрә тырыш дип. Димәк инде популяр булсаң, трактор эшенә эләгә аласың дигән сүз бит инде бу. Менә шундай кызык әйберләр була торганы инде, кызык шундай сүзләр инде. Хәтта инде трактор кабинасына утырыр өчен дә әле популяр булу кирәк. Менә шундай моментлар булды инде. Менә сез бит инде җырчы булганчы, уку йортына кергәнче хуҗалыкта эшләгәнсез. Хуҗалыкта да эшләдем, ләкин беләсеңме, минем бу сәнгатькә килүем теге ничек дип әйтим, случайность түгел. Теге юктан гына түгел. Мин беренчедән музыка мәктәбен бетердем. Баян классы буенча. Мин бик әйбәт уйныйдым баянда. 5 еллык программаны мин бик әйбәт итеп имтиханнар биреп, менә шушы музыка мәктәбен бетерү турында таныклык алып чыктым. Хәтта минем шундай хыялым да бар иде. Менә шушы баян буенча укырга кирип, музыка училищесына киләчәктә балалар укытырга, менә шу баян буенча.
Шуңа күрә дәген теге инде хуҗалыкта эшләү ансы менә язмыш булды инде. Шушылай туры килде. Әткәй белән абый 1 елны вафат булдылар дагын. Бик авыр хәлдә калдык әнки белән. Олы абыем армияда, калганнарның һәрберсенең үз тормышы дигән шикелле бик әллә ни ярдәм дә итә алмадылар. Элек бит инде 12 сум пенсия. Шуннан мин кичке мәктәпкә укырга кердем, һәм көндез колхозда эшләй башладык. Сыерны бетерәс килмәде әнкәйнең. Шуңа күрә 1 ел гына эшләдем мин анда. Ләкин 1 ел эчендә дәген бик күп әйбергә өйрәндем дип әйтим инде. Өйрәнәсе дә юк инде анда, ул минем өчен таныш әйбер. Колхозда, ындыр табакларында эшләү. Чөнки без инде авыл кызлары, җегетләре, мәсәлән, мин 11 яшемнән колхозда эшли идем инде, мәктәптә укыганда ук, ындыр табагында. Безне шулай эшләтеп үстерделәр бит инде. Менә шуңа күрә дәген әйтәсем килә, менә әлеге дә баягы, менә шушы колхозда эшләгән вакытта элек бит һәрбер колхоз отчет сайлау җыелышында чыгыш ясый иде. Мин эшләдем Татарстан колхозында. Ул безнең Сарманның үзендә урнашкан Татарстан колхозы. Һәм инде шушы колхозда безнең дәген вакыт җитте отчет сайлау җыелышына. Отчет сайлау җыелышында мин син кайтмадың дигән җырны җырладым. Сахап Орайскийның. Шуннан сүзләренә язылган инде ул. Шуннан соң мине инде күреп алдылар инде практикага кайткан кызлар. Һәм әйттеләр инде, менә син кайда, нишләп анда, нигә син укымыйсың дигән менә шундый фикерләр булды инде. Шулай озакта тормадык, озакта үтмәде. Безнең шушы балалар бакчасы мөдире мине эзләп чыкты. Әмин апа. Минем баянда уйнаганны ишеткән инде, Зөһрә ди, безнең ди Зөлфа апаң ди декретка китә ди. Әйдә әле безнең бакчага чык, музыкант булып ди. Мин уйныйм баянда, җырлыйм. Шулай итеп, колхоздан киттем, балалар бакчасына 1 ел балалар белән эшләдем. Аларга өйрәттем җырлар бик күп. Үзем өйрәндем. Менә хәзер ул җырларны мин оныкларыма җырлыйм. Шул 1 ел эшләгәннән соң минем инде кире колхозга кайтасы килмәде. Менә дөресен генә әйтим. Минем инде алга таба китәсем килде, укыйсым килде. Шуннан соң мин музыка училищесына имтихан тоттым. Түбән Камага, Салих Сайдашев исемендәге музыкальный училище, музыка училищесы. Һәм инде әлбәттә инде мин башта баян буенча биреп карамакчы булдым. Анда баргач та күрдем инде. Мин үтә алмаячакмын баян буенча, чөнки бик көчле баянчылар киләләр. Мин бәлки баянны да уйнаган булырым, программаны да. Ну, монда бит әле теоретик яктан да биргә кирәк. Гармониясын, сольфеджисын. Бездә инде ул ансы сайрагы белем. Яшерен батырын түгел. Шуңа күрә мин җыр буенча үзем сынап карарга булдым. Һәм бик уңышлы үттем. Җыр буенча әйбәт имтиханнарымны бирдем. Менә ни кызганыч, тарихтан бирә алмадым. Чөнки русча сөйли белмим. Начар сөйлим. Әйтәсе сүземне әйтә дә алмыйм. Шуннан соң мин бит инде татар классын бетергән. Шуннан соң кайтып киттем инде. Ярар инде, булмады инде бу дип. Тагын клубка кирдем эшкә. Кайттым дагын клубка, как раз менә шундай бер штат бар иде, автоклуб дигән, элек шундай штатлар бар иде бит инде. 67 сум зарплата белән мине шунда эшкә алдылар. Бик шатландылар кайтуыма. Бигрәк әйбәт булды әле дип. Шуннан көз көне миңа телеграмма килде. Сезне имтихан бирергә чакырабыз дип, менә шу тарих фәненнән. Шуннан мин бардым тарих фәненнән имтихан бирергә. Директор мине үзе каршы алды. Илдус Гениятович Ахмедзянов ел вакытта. Һәм әйтте, Зөһрә диде, бергә керебез диде имтиханга диде. Тавышың бик матур, әйдә укылысың диде. Имтиханга бергә кердек, Тамара Александровна.
Шулай бик матур җылыгына каршы алды инде. Шуннан Илдус Гыйниятович әйтә, менә ди сорауны алды, син ди сөйлә ди. Менә бөтен булганыңны, бөтен белгәнеңне сөйлә. Бер дә кыенсынып торма ди. Татарча сөйлә ди. Мин үзем тәрҗемә итермен ди. Мин сөйлим инде. Нәрсә белән? Белгәнен дә сөйлим, белмәгәнен дә сөйлим дигән шикелле. Шуннан соң Тамара Александровна шулай әйтә. Достаточно ди. Ладно ди. Шуннан мин чыгып киттем. Мин 4-легә бирдем имтиханымны һәм шулай иттереп мин музыка училищесының студенты булдым. Siz nичек уйлыйсыз, менә җырчы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш җырчы булу өчен? Беренче чиратта тавышмы? Җырчы әлбәттә тавыш. Тавышсыз җырчы булып булмый инде ул. Акыллы булырга тиеш. Уйлый белергә тиеш. Син репертуар сайлаганда да син уйлый белергә тиеш. Син костюмнарын сайлаганда да уйлый белергә тиеш. Әлбәттә инде аннан йөрәк булырга тиеш. Күңел булырга тиеш. Күңелдән чыккан гына күңелгә барып җитә ала, йөрәктән чыккан йөрәккә барып җитә ала. Шуңа күрә дә менә шушы 3 сыйфат булса, тавыш, башың, башлы булсаң, һәм инде йөрәгең аша үткәрә белсәң, менә ул вакытта җырчы буларга мөмкиндер дип уйлыйм инде мин. Менә мәсәлән, минем бу сыйфатлар үземдә бар. Sizin әйткәнегез бар, тавышы булса да җырчы була алмыйча калган. Бар андыйлар бар, чөнки ни өчен әйтәм соң, баш кирәк дип. Тавыш кына аз. Бар шундай яхшы тавышлы җегетләр. Менә аңа бирәсең киңәшне, бирәсең. Юк инде, ул барыбер үзенекен итә инде. Шуңа күрә дәген менә тыңлый белү дә кирәк бит әле. Кеше сүзенә кулак сала белү кирәк. Бар менә шундай тыңлаучан, синең сүзләреңне аңа игътибар итеп, менә син биргән юнәлештән тайпылмыйча шул репертуарларны сайлаганда инде, мәсәлән, мин үзем һәр вакыт булыша идем җырчыларга. Чөнки мин беләм бу җырчыга нинди репертуар кирәк. Мин беләм халыкка нәрсә кирәк. Менә шуңа күрә дәген менә бу сыйфатларны мин кирәк дип уйлыйм инде үзем. Кайсы җырчыларга сез ярдәм иттегез? Ярдәм иттем дип, алар инде җырчылар күп. Менә безнең төркемнән башлаган җырчыларыбыз шул Габделфат Сафинны алыйк, Илсафны алыйк. Әлбәттә, яшьләр бик күп булды. Әлбәттә, мин аларга һәр вакытта, чөнки алар бит институтта күбрәк теоретик яктан укыйлар бит инде. Ә монда сәхнәгә чыккач практика, монда гел икенче төрле дә булырга мөмкин. Монда син инде халык белән эшли башлыйсың. Шуңа күрә дәген монда инде синең сәхнә әрсезлеге дә булырга тиеш. Теге куркып калырга син тиеш түгел. Әлбәттә инде ул эшли килә, тәҗрибә белән килә торган әйбер. Репертуар сайлаганда мин һәр вакытта инде тырыша идем инде булышырга, хәтта үземә биргән җырларны биргән чакларымда булды. Менә Тәрәзәләр әни күзләрен Васим абый, минем укытучым Әхмәтшин, улар миңа биргән иде. Карыйм, Илсаф килде безнең группага, репертуары әле бит юк. Мәйтәм, Илсаф, әйдә җырлыйк әле шушы җырны. Миңа калса, әйтәм, син җырлыйсың бит, җырлый алачаксың. Җырлады һәм шушы җыр белән китеп тә барды. Халык шушы җыр белән кабул итте. Менә шуңа күрә менә шундый җырлардагы була инде. Мин күбрәк инде тырышам халык җырларына игътибар итәргә, халык җырларын күбрәк җырласыннар идем. Чөнки халык җырын җырлый алган җырчы эстраданы рәхәтләнеп җырлый. Халык җырларына килгәндә, хәзер бит инде менә фестивальдә үзгәреш дигән. Сез ничек уйлыйсыз, менә халык җырларын икенче стильдә яшьләргә яраклаштырып җырлау? Халык җырларына бик сак карарга кирәк. Аларны сакларга кирәк, хәтта мин әйтәм, якларга да кирәк бу җырларны. Чөнки алар бит безнең тарихыбыз, ул җырлар. Без ул җырлардан башка үзебезне күз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Инде гасырларга, буыннарга күчкән җырны без бүген генә аны берничек тә үзгәртә алмыйбыздыр дип уйлыйм. Ниндидер үзгәреш кертергә кирәк булса, миңа калса, бәлки яңа җырлар яздырып алып, яңаша сулыш өреп, бәлки шулай итеп җырласак, менә заманча бер үзгәреш булыр иде дип уйлыйм. Менә элекке җырларны без
ничек бар, шулай тапшырырга тиеш булганбыз. Менә мин шулай, менә мин бу минем фикерем. Минем фикерем. Безнең бит, менә бездә бит шул Илһам абыйлардан, Гөлсем апа Сөләймановлардан, шулардан килгән җырларны менә без бит инде дәвам итәбез. Һәм менә бездән соң килгән яшьләр дәвам итә. Олардан соң килгән буыннар ул җырларны белергә тиеш. Ничек дип әйтим, оригиналда алар ничек булган, шулай без үзебезнең тарихыбызны белергә тиеш. Җырларыбызны белергә тиеш. Җырлар бит алар безнең тарих. Менә сез алыйк менә Гөлҗамалны. Ну, ничек үзгәртәсең ул җырны? Бер ничек тә үзгәртеп булмый. Или анда Сорманны. Һәм башка җырларны. Менә үзгәрешләрендә катнашкан җырчыларны сез нинди аларны нинди жанрларда күрәсез? Менә бит мин аларның башкаруларын тыңлый алмадым. Кызганычка каршы мин өйдә юк идем. Мин менә һәр вакыт менә бик соңгы вакытларда концертлар карадым. Бик минем күңелемә хуш килде Илмира Калимуллина концерты. Шул хәтле зур зәвык белән эшләнгән. Шул хәтле профессиональ бу концерт. Искиткеч матур концерт булды. Шунда минем күңелемә бер фикер килде. Бу әлбәттә минем күңелгә килгән шундый уйлар дип әйтим инде. Әнигә менә шушы җырчыга безнең бер бик шәп җырчыны тапшырып, аңа менә финанс яктан менә грантлар бирепме әзерләмәскә тагын бер җырчыбызны, мәсәлән, шул ук Голос проектына, Голостан бәлки әле Евровидениегә әзерләмәскә. Менә мин шундый җырчылардан нене күрәм, Алина Шарипҗанованы, мәсәлән. Ул Европа уровенында җырлый ала торган җырчы. Ул Россия күләмендә булмасынмы, нидә булмасын, ул җырлый ала торган җырчы дип әйтәм инде. Нинди телдә булмасын. Монда бит әле, мәсәлән, Евровидениегә барасың икән, син җырларга мөмкин, инглиз телендә дә син җырларга мөмкин, или башка телдә, или үзебезнең татар милләт, үзебезнең милли җырларыбызны дагы мөмкин җырларга. Мәсәлән, былтыр бит менә Евровидениедә Джамал алды беренче урынны. Кырым татары җыры белән алды бит. Кырым татары җырын җырлады. Хәтерлисезме сез аны? Әнигә безнекеләр рәхәтләнеп җырлый менә шул Алинаны җибәрсәң. Только аны бит әзерләргә кирәк. Аның өчен әлегә дә баягы финанс кирәк. Менә мин менә Илмираны күрәм. Илмира Калимуллинаны күрәм. Менә шушы проектта. Менә шул әзерли алыр иде шикелле дип. Менә сезнең бүтән җырчылар турында әйткәнегез бар, аларны әйтәсегез килмәме? Мәсәлән, Раис Хасыйф. Бүтән җырчылар бар, халык планындагы җырчыларны, мин инде аларны, халык планындагы җырчыларны мин аларны ничек дип әйтим инде. Менә шушы милли моңнарны дәвам итүче, буыннардан буыннарга тапшыручы җырчылар дип әйтер идем. Менә алар киресенчә шушы халык җырларын җырласыннар иде. Бу ничектер үзенчә менә шушы нәсел шикелле бит инде ул. Менә нәселләр безнең дәвам итә бит. Үзебезнең нәселләрне дәвам иттерәбез бит инде менә. Шуның шикелле бит инде җырларыбызны да, моңнарыбызны да буыннан буынга тапшыручы җырчыларыбыз булсын иде. Менә алар безнең бар бит. Алар безнең күп. Шундый талантлы җырчыларыбыз менә шул ук әйтик Филис Кахировларны әйтик. Раяз Фасыйховнан да, Марсель Вагыз күп инде алар. Саны күпсән бик менә Сиринә Зәнтинова бик матур хәзер үзләрен күрсәтәләр. Алина Прокофьев күп ул җырчылар. Саны бөтенсен мин сана бетермим, шуңа миңа үпкәләмәсеннәр. Алар бар безнең шул хәтле күп талантлы яшьләребез. Менә шушы җырчыларны әлбәттә инде югалтмаска иде. Заманнан да калышмаска кирәк. Заман талабына туры килерлек итеп җырларны дагын иҗат итәргә кирәк. Җырларны башкара алучы үзебезнең эстрада җырчыларыбызда менә булсын, менә андыйларны мин күз алдыма китерәм инде. Менә Айдар Сөләйманов, менә шундый җырчыларыбыз бар бит инде эстрада җырлый торган безнең талантлы җырчыларыбыз. Шулай ук бик күп инде алар. Үзегезгә менә кайсы җырыгыз бик якын булды һәм кайсы җыры сезнең визит карточкагызда саныйсыз?
Ой, визит карточка баштарак неге яна йөрәгем булды, тала-тала. Ләкин мин инде уйлаганым, ул бит ул җырчы, оның иҗаты ни өчен озын гомерле булала? Менә кай вакыт миннән гел еш сорыйлар. Менә Зөһрә апа, бик озак җырлыйсыз бит инде. Менә сәбәбе нәрсәдә соң аның дип. Хәзер уйлап утырам дагын, сәбәбе шундадыр дим. Берсеннән берсе әйбәт җырлар бирү, мәгънәле җырлар бирү, матур җырлар бирү. Менә бу яктан мин бәхетле булдым. Мин бик әйбәт авторлар белән эшләдем. Шуңа күрә бик талантлы авторлар белән эшләдем. Мин инде нигә яна йөрәгемнән соң, менә Ялгыз аккош күлләрдә минем бик популяр булды бит инде Рим Хәсәновның. Аннан соң китте инде анда бик күп җырлар инде. Баланнар анда, кайда сез яшьлек елларым, күп менә шулай җырлар күп киттеләр. Мин инде булардан да әйбәт җыр булмас инде дип уйлый торган идем. Баксаң ул була икән. 90-нчы еллар башында килеп чыкты, су буенда учак яна. Бу җыр шул хәтле популяр булды. Зөфәр Хәйтдинов белән Наил Касыймов язган җыр инде ул. Гаҗәп популяр булды. Бу җыр бүгенге көндә дә актуаль, популяр. Менә бу җырны мин генә җырлыйм. Шунсы кызык. Менә нигә яна йөрәгемне бик күп коллективлар җырлый, бик күп җырчылар, хәтта рус җырчылары җырлады, Надежда Бабкиналар җырлады бит инде. Ул нык популяр булды ансыдан. Хәзер аны бөтен кеше җырлый. Димәк, җырлый ала бөтен кеше дә дигән сүз. Ә менә профессионал җырчылардан бер кешенең дә су буенда учак яна дигән җырга нишләптер тотынмадылар да дип әйтимме, миннән дә сорамадылар. Шул көенчә бу җырны мин үзем генә башкардым инде. Ничә еллар, менә 26-27 ел була торгандыр инде. Мин инде җырларымны тәкъдим итәм яшьләргә дә хәзер үзем. Чөнки мин бит инде мәңгелек түгел. Җырларымны үзем белән алып китеп булмый бит. Алар калсыннар, алар озын гомерле булсыннар. Һәрбер башкарган яшь җырчы ул җырның гомерен озын айта. Мин шулай дип саныйм. Ләкин менә мин бер әйбер ничектер менә минем күңелемә тырнап тора, сорамыйча җырласалар. Сорап алсалар, мин һәр вакытта рәхәтләнеп бирәм. Сорамыйча алу, менә без шундый тәрбия алган. Кешенең без минем әнкәй әйтә торган ибә бикәем энәсенә дә кагыла күрмә. Топсаң да бер үк бир, менә гел шулай ди торган иде. Шуңа күрә дә бу минем шул хәтле теге канга сеңгән әйбер. Сорамыйча алган җыр ул урлашу беләндер. Беләсезме? Син сора, ул бит жәл түгел, жәлләмисең бит ул әйберне. Шуңа күрә дә әлбәттә бик уңышлы башкаручылар бар, мин алар өчен сөенәм. Хәтта шул минем репертуардагы җырлар белән кайбер җырчылар бик зур уңышлар казандылар. Мин киресенчә шатланам, димәк алар миннән дә әйбәт башкара алганнар. Ул үзе дә сөенеч бит әле. Мин аларга рәхмәт кенә әйтәм. Сорап алганда бер вакытта дагы мин каршы килмим, бер авторныкыннан башка, Зифа Нагаеваныкыннан башка. Чөнки Зифа Нагаева ул миңа рөхсәт итми. Менә син бар, син бүген исән, мин синең өчен яздым, только син җырлыйсың. Менә синнән соң карарбыз. Шулай сөйләшәбез инде. Без аның белән икебез бер яшьтә. Менә шулай иттереп, башка җырларны киресенчә үзем дә тәкъдим итәм. Менә тыңлап кара әле, берәр җыр күңелеңә ошамасмы дип. Ошамаган җырларны җырлаган булдымы? Булгалагандыр бер-ике җыр. Менә кирәк бит, сорыйлар, менә җырла инде диләр. Менә булгалады, ансы да яшерен батырын түгел. Ләкин мин аларны шул җырларымда бүтән җырламадым инде. Күбрәк минем күңелемә мәгънәле җырлар, ошо инде җырның тексты да әйбәт булсын. Әлбәттә инде көйе сүз дә юк инде. Җырны җыртыгы юк дип әйтәләр, җыр мәгънәле булырга, тиешме, әллә төрлесе булырга тиешме? Мәгънәле булырга тиеш. Син бит инде сәхнәгә чыккансың икән, нәрсәдер әйтергә тиеш. Или син кешене елмаерга мәҗбүр итәргә тиеш, анда күңелле җыр белән, или инде әзрәк уйланырга тиеш. Бөтенләй инде чыгып киткәндә бу нәрсә җырлады әле дип кеше чыгып китәргә тиеш түгел бит инде.
Синең җырлаган җырың истә калсын инде, менә бу шул турда җырлады бит әле дип. Шуңа күрә дәген җыр бик мәгънәле булырга тиеш дип уйлыйм. Сезнең өчен җырчы профессиясенең иң авыр нәрсә? Иң авыры җырлау дәверендә балаларны калдырып чыгып китү. Гастрольләргә. Элек бит былай әз йөрмәйдек гастрольләргә. Без бит 3 айга чыгып китә идек. Без менә җәй башыннан чыгып китә идек, кара көз кергәндә генә кайтып керә идек. Гастрольләр. Без план үтә идек филармониядә. Менә шуңа күрә дәген мин иң авыр булды дип уйлыйм, иң авыры булды дип уйлыйм. Менә шушы балаларны калдыру. Алар белән бергә була алмау. Шуңа күрә мин аларга анан азын җитәрлек бирә алмаганмындыр дип тә уйлыйм инде. Шуңа бик теге үкенгән чакларым була, менә әле Булат инде хәзер зур бит инде. Хәзер сөйли, мин ди бер тапкыр ди сез ди кайттыгыз ди. Тиз генә ди кирип киттегез дә ди. Әйләнеп тә чыктыгыз. Я берәр шунда әйбер биреп чыкканбыздыр инде. И утырып китеп тә бардыгыз ди. Гастрольгә киткән вакытлар булгандыр инде. Ашыккан чакларыбыз булгандыр инде. Мин ди 1 километрлап жүгердем сезнең арттан җылап ди, кычкырып ди. Сез ди мине ди күрмәдегез дә, ишетмәдегез дә. Без каян күрик? Без машинада бит инде. Бәбәкәем, менә шулай итеп кай вакыт хәзер искә төшерәләр инде. Ул вакытта инде без яшьлек белән моны аңлап та җиткермәгәнбездер инде. Ул вакытта без менә шушы җыр, сәнгать, безнең бит иҗатыбыз кәсеп түгел. Безнең бит зарплаталарыбыз бик бәләкәй иде, гонорарларыбыз. Мин хәтерлим 4 сум 50 тиен белән мин филармониягә килеп кердем бер концертым. Аннан соң шушы Илһам абый группасына, Илһам абыйның күлмәкләрен жуган өчен 1 сум 50 тиен бирәләр. Сутышны 1 сум 50 тиен бирәләр. Шулай итә ул минем менә былай иде 7 сум 50 тиен. Менә шуңа да без бит аның каравы без халыкка хезмәт иттек. Без яратып эшләдек бу эшне. Мин мәсәлән гел үкенмим, эшли алмасам да ярар, җитмәгәндер акчам дагы. Ләкин без менә шушы сәнгатьнең иң матур вакытында эшләп калдык. Безне хөрмәт итәләр, безне яраталар. Безгә менә шундай хөрмәт белән карыйлар. Менә мин хәзерге вакыт белән ул вакытны чагыштырам. Кел икенче төрле иде. Халык үзгәрдеме җырчы? Юк, халык үзгәрмәгәндер. Халык ул яхшы әйберне барыбер ничек бар шулай кабул итә. Яхшыны яхшы дисең инде аны. Миңа калса, бу очракта җырчыларның күп булуыдыр. Чөнки җырчылар бик күп бит. Тәмле әйбер бит артык күп була алмый бер ничектәген. Шуңа күрә хәзердәген менә әлбәттә мин икенче яктан шатланам. Яшьләр сәнгатькә киләләр икән, җыр, анда бию һәм башка шушындай өлкәләрдә шөгыльләнәләр икән сәнгать белән. Бу бик күркәм күренеш. Алар бит каядыр йөрмиләр. Алар менә шушы сәнгатьне сайлаганнар. Ә бит күңеле матур кеше генә сәнгатькә тартыла. Сәнгатьне ярата, җырны ярата, моңны ярата. Шуңа күрә алар күп булсыннар, җырласыннар. Ләкин инде менә иң көчлеләре, чын талантларны барбар халык үзе сайлап ала. Алар бездә бар. Алар бездә бар, Аллага шөкер. Шуңа күрә күңел тыныч. Киләчәктә әле без аларны күрербез, әле без аларны Алла бирсә ишетербез. Менә бик матур әйтәсем килә. Шушы яшьләрне үстерә Рәшит Вахапов фестивале. Бик матур яшьләр үсә анда. Менә шушы халык, шан, тавышлы җырчылар, яки анда классик җырчыларыбыз да бар бит инде. Шунда үскән җырчыларыбыз. Менә аларга рәхмәт әйтәсем килә әлбәттә. Бар шундай. Менә бу татар җырлары, татар моңнары, менә шушы булсын үзгәрешчиле, булсыннар алар. Булсын, ниндидер барыбер заманадан калышмаска кирәк, ниндидер үзгәреш кирәк эстрадага, бәлки чынлап тагын менә. Менә ул башланды, ләкин инде мин шуны әйтәсем килә, ул җил генә булып калмасын, чынлап торып үзгәрсен. Матур якка үзгәрсен. Менә милли моңнарыбызны саклап үзгәрсен.
Менә шушындай, әлбәттә, минем теләкләрем бар. Мин әйтергә кирәк, озак эшләдем. Сәхнәне тоттым дип әйтә алам, курыкмыйча. Бүгенге көндә дә бит әле эшлибез, Аллага шөкер. Менә бит инде хезмәтемне дә күрде, хөкүмәтебез. Зур-зур исемнәр бирделәр. Шуңа күрә бердәген үкенмим, гомерем заяга узмады. Гомеремнең инде 60 яшьлек, 60 яшенә аяк басабыз, Алла бирсә. Декабрьнең 17-сендә һәм 20-сендә минем инде шушы 60 яшьлек юбилеем уңаеннан бик матур концертларым уза. Без инде моңа әзерләндек. Мин инде булай үстән генә әзерләнә торган кеше түгел, мин алай булдыра алмыйм. Мин әзерләнсәм, ныклап торып әзерләнәм инде. Һәм инде Аллаһы бирсә, менә шушы 17 декабрь көнне, 20 декабрь көнне үземнең яраткан тамашачыларымны чакырып, авторларны чакырып, менә минем белән гомер буе бергә барган матур җырлар иҗат иткән миңа авторларымны чакырып, мин моңа бигрәк тә басым ясаячакмын. Менә шушы бәйрәмне уздырасым килә. Рәхмәт әйтәсем килә. Озак еллар мине сәхнәдә җырлатып торган тамашачыма, җырлый алырлык җырлар иҗат иткән авторларга, коллегаларыма. Менә шушы көнне мин башымны еп рәхмәт әйтәсем килә. Тагын бер сорамакчы, менә татар җырчыларының татар телен үстерүдәге пропагандалаудагы ролен ничек бәялыйсыз? Төрле регионнарда. Бик зур. Әйтәләр бит һәр вакыт безнең менә шушы милләтебезне, телебезне, шушы җырларыбыз, моңнарыбыз, динебез саклап калды дип. Бу бик дөрес әйбер. Без бит инде элекеге Советлар Союзында эшләгән җырчылар. Без койларга гына барып чыкмый идек, гастрольләргә. Әле Илһам абый белән эшләгән җырларда үзебезнең аерым төркем булган вакытта инде. Урта Азия булмасынмы, Себер яклары булмасынмы. Менә кайда гына без кайда гына булмадык. Һәм һәр вакытта безнең халыкны кем җыя? Менә шу җырчылар җыя бит. Концертка алар бөтенесе күмәк булып, матур итеп җыелышып киләләр. Берсе белән берсе аралашырга мөмкинчелек була. Берсе белән берсе таныша. Менә шушы концертта алар үзебезнең менә татар моңнарын тыңлап, татар булулары белән горурланып кайтып китәләр бит. Алар тагы да дәртләнеп кайтып китәләр. Тагы да менә шушылай җыелып, тагы да менә шушылай аралашу мөмкин, аралашу юлларын эзләп, менә шушылай шушындай үзләренә ниндидер бер тәрбия алып кайтып китәләр. Әле менә без бит татарлар, әле менә безгә шушындай концертлар килә дип. Һәр вакытта менә ул концерт әле ул җырмың гына да түгел, әле бу бит политикада. Менә шушы сәхнәдән башкарган җырлар, халык үзеннән үзе берләшә, үзеннән үзе аралаша. Бу берләштерү чарасы бит. Безнең милләтебезнең, халкыбызны берләштерү чарасы. Шуңа күрә җырларның, менә шушы милли моңнарыбызның роле бик зур. Мин шулай дип әйтер идем үзем. Менә хәзер бит инде әйберләр бар, менә гаиләдә сакланырга тиеш дип сез үзегезне генә әйтеп китсәгез. Гаиләдә без татарча сөйләшәбез. Балаларыбыз бик матур беләләр татар телен. Минем ничектер бер тапшыру булды. Менә ул вакытта балалар кичкенә иде. Без татарча җөмләләрне бик матур әйтә алмабыз дип куркып алар русча бирделәр. Менә хәзер шул тапшыру безнең бар язылып куелган, ул безнең фонотекада өйдә. Кай вакыт карыйбыз да балалар миңа шундый сорау бирә. Ни өчен син ул вакытта безне татарча сөйләргә мәҗбүр итмәдең дип. Менә мин әйтәм, улым, ул минем ялгышлык. Мин әйтәм, мин дәген борчылдым, сез дөрес сөйли алмассыз дип. Һәм сез үзегездәген.
Менә хәзер инде алар бик матур сөйлиләр, әлбәттә хәзер андай әйбер юк. Безнең гаиләдә андай проблема юк. Бу проблема бит. Андай проблема юк. Алар камил беләләр 4 телне. Татар телен. Үзебезнең менә матур итеп сөйләшәләр. Рус телен, инглиз телен, төрек телен. Менә бу телләрне белү әлбәттә аларга бик зур ярдәм итте. Профессия сайлауда дагын. Алар монда укып бетерделәр, югары белемне монда алдылар. Ondan соң киттеләр чит илгә, анда дагын менә шу университетларны бетерделәр. Һәм инде үзебезгә кайтып, үзебезгә хәзер бик матур гына эшлиләр. Мин канәгать алар белән, менә бүгенге көнгә хәтле. Чөнки мин бер вакытта дагын киләчәк өчен нәрсәдер әйтә алмыйм. Иртән торгач кич белән нәрсә буласын белми бер кешедәген. Шуңа күрә менә бүген алар минем өчен әйбәт һәм мин аларга рәхмәтлемен. Әгәр киләчәктә дә шушылай булса, әлбәттә мин инде тыныч күңел белән яшый алам. Сез әйткән идегез, мин теге чак үзем җырларымны, концертларымны тәкъдим итмичә калса барына барам дип, бу тыйнаклык билгесеме? Беләсезме? Минем бер җырны беләсезме? Бер вакыт кына дигән. Ә бит һәр нәрсә бер вакыт кына. Булды шундый популяр вакытлар. Инде афиша элүгә кичкә инде халык шыгырым тулы була. Мин хәтерлим Чаллыда 18-әр концерт биргән вакытларны. Казанда бирә идек 28-әр концерт. Менә шундый чаклар. Ну бит заманда үзгәрә, яшьләр килә. Яшьләр килә. Шуңа күрә дәген мин хәзер кадерле, хөрмәтле җырчы булып яшисем килә. Минем шундый вакытым җитте. Шакырган җиргә барып, матур итеп, кунак булып җырлап кайту вакыты җитте. Мин хәзер шулай эшлим дәген. Менә кайда мине шакыралар, мин һәр вакытта ризамын, рәхәтләнеп барып, матур итеп җырлап кайтам. Һәр нәрсәнең үз вакыты була. Сәхнә яшьлекне ярата, сәхнә ярата матурлыкны. Телевидениедә шулай, миңа еш кына сорау бирәләр. Нишләп син телевизордан бик сирәк күренәсең дип. Ә мин алай әйтмәс идем. Мин канәгать. Менә күпме бирәләр, мин аларга рәхмәт әйтәм. Чөнки телевизордан да яшьлекне карарга рәхәт, матурлыкны карарга рәхәт. Бәлки ул карьера ясаган вакытта, яшь вакытта гел күренеп туру кирәк тә булгандыр. Популярлашу кирәк тә булгандыр. Ул вакытта да әле артыгы кирәк түгел. Чөнки кешене тойдырсаң, аның капма-каршы процесс башлана. Тойдык инде моны телевизордан карап та дип әйтергә мөмкин. Элек ни өчен халык шушылай күп йөри иде? Элек бит телевизорлар юк иде. Җырчыны күрәселәре килә иде. Нинди микән ул? Шуңа күрә халык тагын һәр вакытта шыгырым тулы, заллар тулып йөри иде бит инде элегрәк. Менә шуңа күрә дәген мин бик канәгать. Көндә күренеп туру мәсәлән миңа телевидениедән ул кирәк түгел. Мин үзем дә теләмим аны. Ә менә шакырган вакытта мин бик теләп барам. Ниндидер тапшыруларга мине кирәк дип саныйлар икән. Зөһрә апа, әйдәгез әле, килегез әле, менә сезнең фикерне дә беләсе килә дип шундай шакырулар була икән, мин рәхәтләнеп киләм. Менә шу. Бер җырыгызның тарихын сөйләмәсен икән, мәсәлән, Аккош канат кагына, кызыклара. Аккош канат кагына минем ул яшьлек җыры дип әйтергә. Чөнки бу җыр инде ул минем Марсель абый Гыймазетдинов, ул инде хәзер бу дөньяда юк. Аның музыкасын Софиян абый Ибраһимов язды, ул да юк. Менә кемне сөйләсәң шул юк инде хәзер. Ләкин аларның җырлары истәлек булып калды. Бу җырны бик яратып башкардым мин. Әйтергә кирәк, халык та бик матур, бик җылы кабул итте. Һәм инде бу җырны Салават та бик яратып башкарды. Рөхсәт белән җырлады. Зөһрә, шушы җырыңны
жырлыйм әле дип иҗат, әле аның иҗаты башлана торган вакытлар гына иде 90-нчы елларда. Һәм инде әйтергә кирәк, бу җырны мин инде син әйткәнчә башта бик яратып башкардым. Гел бер генә җыр җырлап торып булмый бит инде. Менә бүгенге көндә мин аны тагын яңарттым. Менә юбилей концертында мин аны җырлаячакмын. Менә шушы авторларны искә төшереп әлбәттә җырлаячакмын. Тарихына килгәндә инде аның әллә ни тарихы бик тарихлы җыр дип әйтмәсәем. Марсель Абеги Мастинов Менделеевскийда колхоз председателе булып эшләгән кеше гомер буе. Менә шушылай бик матур шигырьләр яза иде. Мин аның бер җырын гына түгел, тагын бер җырын башкардым. Яшәргә дә әле яшәргә. Гомер берәү икәү түгел гомер. Яшеннәрдә кирәк яшнәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, яшәргә дә әле яшәргә. Менә шушындый бик мәгънәле, бик матур сүзләр язып калдырды ул безгә. Аның көен Чулпан Зинатуллина язды. Әле ул вакытта ул бик яши. Яш булса да сүзенә көен туры китерә аларлык җыр иҗат иткән. Менә мин аңа инде афариннән башка сүз әйтә алмыйм Чулпанга. Менә шушындый җырларыбыз булды бу автор белән Марсель Абый турында инде. Аннан соң инде тагын кайсы җырлар турында тарих дип әйтик инде. Менә шулык, мәсәлән, шундый җырлар була. Менә ул җыр менә күңелгә ятмый инде. Шундый бер җыр булды, озак торды атым чапмады. И җырлыйсым килми, Азат әйтә. Дискыга җыр җитми бит, җырла инде ди. Җырлады, менә дискыга. Диска чыгарабыз, җыр җитми менә. Шуннан соң ярар инде мин әйтәм. Әйдә, язабыз. Аранжировканы Азат инде ясады, җырлыйбыз. Шушы җырны җырладык. Бер 2-3 тапкыр бирделәр микән радиодан, юк микән? Китте бит шушы җырны сорау тамашачы тарафыннан. Сорыйлар, популярлашып китте гел. Мин әйтәм, бу нәрсә инде бу? Бу җырны Рәис Ханнанов иҗат итте. Ярмәкәйгә китте. Шуңа күрә кай вакытта менә бик күп өмет иткән җырлар халыкка күңеленә кирип китә алмый. Менә бөтенләй көтмәгән җыр халыкныкы була да куя. Менә шундый җырлардагы булды минемдәге. Менә шул. Ләкин менә шу әле күптән түгел генә 130 җыр белән мин дисканы чыгардым. Менә хәзер инде тагын җыябыз, 150 җыр белән чыгарабыз дискларны. Шул хәтле күп җыр язылган, шул хәтле күп җыр иҗат ителгән, үзем дә шаккатам. Хәзер юбилейга шушы дисканы алып утырдым дагы. Мин әйтәм, туктале карап чыгыйм әле, кайсыларын җырлыйм икән. Берсеннән берсе әйбәт. Берсеннән берсе әйбәт җырлар җырланылган. Ну бит инде 130-ында җырлап булмый, монда инде берничәсен сойлап аласың, шулай бит инде. Шуңа күрә хәзер уйлап утырам, җырлар да дөрес сойланган, мәгънәле дә булганнар алар, матур да булганнар, гомер дә заяга үтмәгән, өлгергәнбез бөтенесенә, семьясында корганбыз, балаларын да үстергәнбез. Әле гигант пластинкасында чыгарырга өлгердем мин 88-нче елда Георгий Бушов белән. Ул вакытта пластинкалар чыгару бик зур дәрәҗә иде. Минем мондый истәлегем дә кала әле, Алла бирсә, үземнән. Шуңа күрә дәген менә хатын-кыз өчен, менә җырчы өчен нәрсә эшләргә мөмкинчелек булган, хатын-кыз буларак әйтәм инде. Мин буларның бөтенесен эшли алганмын бүгенге көнгә хәтле. Шөкер, менә бүгенге көндә оныкларым да бар, 2 оныгым бар. Аларны күрү бәхетенә дә ирештем. Менә шулай булгачтын, мин үземнең иҗатымнан, үземнең тормышымнан бик канәгать. Әле мин менә бу иҗат белән генә туктап калырга җыенмыйм. Канәгать булдым да мин өйдә генә утырдым дип әйтмим. Әле Алла бирсә, минем шундый мөмкинчелегем бар. Мин хәйрия концертларында катнашачакмын киләчәктә. Мин очрашулар уздырачакмын. Мин мәктәпләрдә очрашуларда булачакмын. Һәм инде әлбәттә зур концертларда дагы үземнең яңа җырлар белән әле тамашачыны куандырырмын дип уйлыйм.
Шулай булгач, әле без иҗат итәбез, без әле эшлибез, без әле яшибез, без әле үзебезнең иҗатка нокта куймыйбыз. Мин барысына да, тамашачыларга да бик рәхмәтлемен. Гомумән, менә шушы Татарстанда тууым белән мин бәхетлемен. Шушы республикада яши алуым белән мин бәхетлемен бүгенге көндә. Нәрсәдер тагын эшли алам икән, халкым өчен, республикам өчен, милләтем өчен мин башында эшләячәкмен. Менә мин шушындый позитив, менә шушы ни белән әле ничек дип әйтим инде. Менә шушы позитив караш белән әле яшим. Менә шу.